Сәлам, сәлам, дуслар! Казаныбыз буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген без Ислам мәдәнияте музеенда. Беренче мәртәбә Коръән басма китап итеп 1530-37 елларда Венеция шәһәрендә нәшер ителгән. Ә Россиядә беренче тапкыр гарәп телендә 1787 елда чыга. Әлеге мониторда Коръәннең 16 басмасы бар. Алар шулай ук татар, рус һәм инглиз теленә тәрҗемә ителгәннәр. Бу тәрҗемәләр гарәп телен белмәгәннәргә Коръәннең мәгънәсен аңларга ярдәм итәләр. Ә бу стендта без пәйгамбәрләрнең шәҗәрәсе белән таныша алабыз. Идел буе Болгар дәүләте 922 елны ислам динен кабул итә һәм ислам мәдәнияте икътисадый яшәү рәвешенә әйләнә. Музейның әлеге өлешендә 921-22 елларда Багдад илчелегенең Идел буе Болгары дәүләтенә маршруты белән таныша алабыз. Юллары бик озын һәм кызыклы булган. Биредә без төрки халыкларның язма мирасы белән дә таныша алабыз. Ислам динен кабул иткәнчегә кадәр төрки халыклар рун язуын кулланганнар һәм ташларда язганнар. Ә язар өчен каләмне сөяктән ясаганнар. Дуслар, хәзер музейның иң кызыклы экспонатларының берсе янына да килеп җиттек. Бу барыбызга да таныш булган Кара Пулатның эчке корылышы. Музейда мөселман дөньясында булган бәйрәмнәр һәм тарихи вакыйгалар белән дә танышып була. Менә бу, мәсәлән, һәр мөселман кызында булган бирнә сандыгы. Әйткәнемчә, Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен 922 елда кабул итәләр, 1100 ел элек. Дуслар, туган як тарихын онытмыйк, мирасыбызны югалтмыйк. Сау булыгыз!